Кичке 9-нчы арты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камала хәзер булачак темалар хакында. Булгария фаҗигасына 7 ел. Иске алучы арасыннан Гөлназ Сейфетдинова. Кара аккыш фаҗигасы. Ләкин инде без килгән арада ул кызганычка каршы инде вафат булган иде. Төнле этләр талаган кара аккышны саклап калып була идеме? Һәм башка кышларга куркыныч яныймы? Айзат Шаймардан. Аптекалар күп, бәя югары. Регулировать должны все равно. Россия сәүдә министрлыгы фармацевтика базарында бәяләрне көйләргә исәпли. Тәкъдим үзгәрерме? Мәсьәләне Ләйсан Сабирова өйрәнде. Немножко страшно по этим ямам ездить. Машинада да, коляскада да йөреп булмый. Здесь вот самое опасное для меня вот это. Физик мөмкинлекләре шикле әлмәтләр ничек юл газабын уза. Бу хакта Филүзә Хәмидуллина. 10 июль Татарстан тарихында ең фаҗигале көннәрнең берсе 7 ел элек Булгария дизель электроходы Болгардан Казанга барганда Куйбышев су саклагычында бата. 122 кешенең гомере өзелде. Бер гаепсез харап булганнарны бүген Кама Тамага районының Сөйки авылы янындагы мемориаль комплекска килеп искә алдылар. Җиде ел алар койгы ачысы белән яши. Баласын, хатынын, ирен, әти-әнисен югалтучылар. Елга бер мәртәбә алар шушында җыела. Һәркемнең үзенеке булган кайгысы уртак хәсрәткә әйләнә. Һәлак булучылар истәлегенә монда мемориаль комплекс бар. Мәчет, чиркәү ачык. Нәкъ биредә Сөйки авылыннан 3 чакрым ераклыкта 20 метр тирәнлектә батты теплоход. 122 кеше өчен бу соңгы сәфәр иде. Шагитов Фаат Шагитович. Шагитова Жемиля Хабибуловна. Һәр берсен бер минуттан калып искә алдылар. Һәлак булучылар истәлегенә чәчәкләр, сурәтләре, уйналмый калган уенчыклар, тумый калган сабыйлар истәлегенә. Кызым, анагым, туачак, мушкин. Сәүдәтләр. Бердән бер кызыбыз, малай бар, ул кызы бер инде. Югалтулар бик авыр булды. Анда югалту бер кешегә дә теләми. Теплоходта ашу устасы Гүзәл Зияддинова соңгы рейска барам дип җыенып киткән, эшен алыштырырга уйлаган. Малайы 3 яшь ярым инде төш күрде, братнайлык анасы булыр алдыннан, братнайлык. Анасы туган көненә кайтты 4нче июльдә. Анасына әйтә инде. Әни Нихади корабликом буду упалысын диде инде. Әнисе тыңламады инде, шанмады. Теплоходтагы 201 кешенең 79-ы исән калды. Аларга шул ук маршрут буенча килүче Арабелла теплоходындагылар ярдәм итә. Аның капитаны Роман Лизалин да бүген биредә иде. После того, как Монда килгәннән соң күңелгә җиңел булып китә. Онытырга ярамый, бу хаталар сабак булырга тиеш. Якыннары мәчет һәм чиркәүгә кереп мәрхүмнәр рухына дуга кылды. Кама Тамага районыннан Гөлназ Сейфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер исә башка темалар хакында. Бүген төнлә Ширеккүлгә җибәрелгән 2 кара аккышның берсен эт талап үтергән. Хадилига сукбай эт ташлана. Зигфрид дип аталган икенче кыш хәзер орнитологлар күзәтү астында паркта каравылчы булганмы? Икенче кара аккышны кабат күлгә җибәрделәрме? Бу хакта турак Айзат Шаймарданов. Менә шулай шатланып, алкышларга күмәп әлеге пар кара аккышны бер ай элек суга җибәргән иделәр. Бу яңартылган Ширеккүл паркы. Алар шунда ук Казан халкының хозурланып карый торган кышларына үрелде. Ләкин бүген төнге бердә көтелмәгән хәл була. Кара аккышка эт һөҗүм итә. Бу хәбәрне шунда ук Ширеккүлдә йөрүчеләр парклар дирекциясенә җиткерә. Коткармакчы идек бу кешене, ләкин инде без килгән арада ул кызганычка каршы инде вафат булган иде. Без әлегә бу этнең хуҗалы булуымы, ләкин хуҗасыз эт булуын икәнен төгәл белмибез. Ул этнең муенчагы да, авызлыгы да юк иде. Адили вафат, икенче кыш Зигфрид җәрәхәтләр алып эттән качырга өлгергән. Ширеккүлдә йөрүчеләр кышларны кызгана, күпләр алар белән инде фотога төшергә дә өлгергән иде. Менә без көндә обедка монда чыгадыр, кара кышларны карап, күңелдә шундый приятно булып китәдер. Шундый хәлне ишеткәч, начар булды. Настроениялар төште. Бик кызганыч булды. Балалар менә килеп безнең тоже менә оныклар килеп, достопримечательность булып калган иде менә монда. Күңел асырга дип килгәнебез кайгыга әйләнде. Бер аккыш һәлакәткә очраган, аны үз парын югалткан, аккышлар парларын югалткач, бик авыр кичерәләр дип ишеткәнем бар.
Мин үземдә шул акыш хәлендә парымны югалттым әле жаңа гына. Дөнья беренчелек уеннары вакытында алар хәтта матч нәтиҗәләрен дә фаразлаган иде. Россия белән Сауд Арабистан арасындагы уен исәбендә Россиянең ярым финалга чыга алмавында дөрес әйттеләр. Ширеккүлдә видео күзәтү камералары урнаштырылган. Ә беренче айда кышларны каравылчылар саклаган була. Сок тоту ул бик тә кыйбатлы хәл һәм безнең республикабыз бюджетында да, шәһәр бюджетында да бу чыгымнар каралмаган. Кызганычка каршы менә бу парк территориясендә гына сок оештыру ул елына 1 миллион сум тәшкил итәргә тиеш. Мондый хәлләрне алдагы көндә дә булдырмас өчен без әлбәттә тагын бер тапкыр шәһәребез һәм республика хакимиятенә мөрәҗәгать итәчәкбез. Икенче кара акыш хәзер орнитологлар күзәтүе астында. В данный момент лебедь находится на передержке в центре. Кара акышның хәле начар түгел, җәрәхәтләре юк. Аңа икенче пар табып булыр дип өметләнәбез. Чөнки бу полигамлы кош. Тик ни өчен кара акышлар үзен саклый алмаган? Әнә Кабан күлендә акышлар ел әйләнәсе яши бит. Белгечләр әйтүенчә, монда кара акышлар соңгы вакытта авырый башлаган булган. В связи с болезнью лебедей они стали менее активными, стали непосредственно уязвимыми для собаки. Хәзер төп сорау Зигфрид атлы кара акыш кире Ширеккүлгә кайтырмы? Аңа әле 1 яшь кенә. Шуңа күрә ялгыз калмас, парлы булыр һәм паркка килүчеләрне сөендерер дигән өмет бар. Айза Шаймарданов, Айсулу Нимаджанова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Авыр гына түгел, сәламәт кеше дә йөри алмый. Әлбәттә, физик мөмкинлекләре чикле кешеләр безнең редакциягә шулай дип шалтыратты. Шәхси йортлар урнашкан микрорайонда юллар начар хәлдә. Кеше күлләр урамында асфальт моннан 25 ел элек салынган, ә капиталь ремонт гомумән ясалмый. Халык контрольна язылган хатка да тынычландырырлык җавап килми. Төзекләндерүне 2 елдан соң вакыт әйткәннәр. Тик менә безнең иҗат төркеме килгәч, эш тылсымлы рәвештә тизләтелә. Филүзә Хәмидуллина дәвам итер. Здесь вот самое опасное для меня вот это. Евгений Федоров урамга бик сирәк чыга. Теләге бар, мөмкинлеге юк. Мондый юлларда коляска белән ялгызын чыгып китү куркыта. Элек әнисе белән генә йөргән. Күптән түгел аңа яңа коляска биргәннәр. Юллар булса, урамнан кайтып та кирмәс идем ди. Более безопасно себя чувствовал при маме. Элек әни белән йөргәндә үземне тынычрак тота идем. Барлык чокырларны урап уза идек. Ә хәзер куркыныч. Когда ручной коляской. Мин элек аны үзем йөртә идем. Хәзер ул үзе йөри, куркыта алайда. Ул урам башына чыгып җиткәнче карап, күзәтеп торам. Бирдә шәхси йортлар урнашкан. Монда 30дан артык хуҗалык. Юллар бик иске һәм ул моннан 25 ел элек салына. Шуннан бирле биргә капиталь ремонт кирмәгән ди биредә яшәүчеләр. Бистә халкы юлларның торышы юл һәлакәтләрен китереп чыгарырга да мөмкин дип борчыла. Яңгыр явып киткәч кенә бу чокырлар тула да бөтен судагы чокырны машиналар безгә сибеп китәләр инде. 91-дә килдек. 91-нче елдан бирле монда асфальт күргәнебез юк. Җирле халык Евгений өчен дә борчыла. Biz аны ана теге башка барса, үзебез озата барабыз, күз кылап булабыз, biz женебез өчен кайгырабыз. Федоровлар әлеге мәсьәлә буенча халык контроле хезмәтенә дә хат юллаган инде. Җавап килгән. Ремонт 2020 елга планлаштырылган. Әлмәт автомобиль юллар идарәсенә мөрәҗәгать иттек. Анда безгә кече күлләр урамындагы юл быел ук төзекләндереләчәк, диделәр. По улице Малые Пруды. Кече күлләр урамында быел ремонт ясау планлаштырылган. Программа нигезендә 20 июльләрдә эшне башларга торабыз. Бер атна эчендә төгәлләр бездә. Юл барлык стандартлар буенча ремонтланырга тиеш. Физик мөмкинлеге чикле кешеләр өчен дә уңайлыклары исәпкә алыначак. Вәгъдә иман диләр. Халыкка сабыр булып көтәргә генә кала. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге хәбәрне Әлмәттә яшәүчеләр безнең редакциягә шалтыратып җиткерде. Сез дә безгә кызыклы хәбәр турында җиткерә аласыз. Телефоныбыз 570 50 19. Илдә даруханәләрнең саны кимергә мөмкин. Россиянең сәүдә министрлыгында даруларның кыйммәтләнүен шәһәрдә сату нукталарының күплегендә күрәләр икән. Гәрчә базар кануны буенча тәкъдим күбрәк булган саен без бәя төшәгенә дип уйлаган идек. Шуңа күрә хәзер яңа чаралар күрмәкчеләр. Җитештерүче, сатучы һәм сатып алучы да канәгать була алыр микән соң? Мәсәлән, Ләйсән Сабирова өйрәнде. Без тәҗрибә уздырып карарга булдык. Менә шушы участокта бер кул сузымында берничә дарухана урнашкан. Аларда хәзер бер төрле дару алып, аларның бәяләрен чагыштырып карарбыз. Чагыштыру өчен бер үк компания җитештергән даруны сайлыйбыз. Безнең тикшерү кыйммәт булмаган тынычландыру даруының дәүләт һәм шәхси дарухана эшлекләрендә бер үк бәядән җибәрелүен күрсәтте. Марат Хайруллинның үз математикасы ул даруханәдә еш була даруларның да төрле бәядәгесен ала. Манжет иде. Айырмасы 80-90 сумнарга җитә. Булай даруларны караганда 40-30 сумнар шундыйлар, шулай бәяләр. Бәя артуның сәбәбен Россия сәүдә министрлыгында ачыклаганнар сәер тыелса да, әмма эш даруханәләрнең күплегендә булып чыккан. Бер генә булсын, бәясе яхшы булсын. Менә ул яхшы.
А то булай 5 аптек. Яңа исемле аптекалар чыга, алар бит, наверное, бәяләрен регулировать должны все равно. Уменьшить количество и при этом увеличить качество. Хезмәт күрсәтүнең сыйфаты кими, кечкенә торак пунктларда даруханәләр җитми, ә зур шәһәрләрдә көндәшлек арткан саен бәя күтәрелә. Әйтик, тормыш өчен әһәмиятле дарулар исемлегенә кергән аллергиядан эчелә торган дару соңгы 7 елда 21 сумга кыйммәтләнгән. Канны сыйгайта торган иң арзанлы даруның бәясе быел киресенчә узган елга 6 сумнан 5 сумга калган. Совет чорында даруханәне урнаштыруның үз таләпләре була. Ике сәүдә нуктасы арасында ким дигәндә 500 метр калган булырга тиеш. Бүген бөтенләй башка хәл. Ни одна аптека еще не закрылась. Бер даруханә дә әле ябылмады, чөнки ихтыяҗ бар. Бүген даруханә ул азык-төлек, чәчәкләр кибете кебек гади сату нуктасына әйләнеп калды. Үз кулланучыларның йөзен югалтты алар. Кайбер аналитиклар даруга бәя артуны Россия акчасының кыйммәтен югалтуга да бәйләп карый. Ә базарда даруларның яртысы чит илдән кертелә яки чит ил чималы катнаштырып җитештерелә. Бу Татарстан җитештерүчесенең даруханәсе. На жизненно необходимые и важные лекарственные препараты. Тормыш өчен әһәмиятле дару бәяләре безнең шелтәрдә федераль закон тарафыннан киләнә. Калган даруларга һәм бүтән төрле товарларга уртача базар бәясе куела. Социаль әһәмиятле хезмәт күрсәткәнгә фармацевтика базарында бәяләрне киләүне кызыксынып күзәтәбез. Әмма дәүләт тормыш өчен әһәмиятле даруларның бәясен генә күзәтә, ә алар нибары 700 төрле. Ә базарда 18 мең төр дару исәпләнә. Авырулар сезонында аларга бәяләр 100 сумга кадәр дә артып китә. Это бизнес, то есть это регулируется. Бу бизнес, ихтыяҗ булгач базарда бәя дә үзгәрә, әмма безнең тикшерүләр бәяләрнең кискен артмавын күрсәтә. 0,2-0,3% тәшкил итә. Бу табигый инфляциядә була ала. Сәүдә министрлыгы фармацевтика базарының 2030 елга кадәр исәпләнгән үсеш стратегиясендә барлык катнашучыларның да ихтыяҗын канәгатьләндерергә исәпле. Ләйсан Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз алдагы минутларда. Урамнарда бәдрәфләр булмаска тиеш. Россия хөкүмәте рәисе мәктәпләргә нинди таләпләр куя? Туалет инде, минемчә инде, конечно, бик зур нәрсә инде. Кыш көне әлбәттә күбрәк. Татарстан мәктәпләрендә бәдрәфләрне Нияз Рахман барлады. 8 яшьлек Ильназ Смирнов дөнья чемпионатында катнашып кайтты. Ул Бразилия командасын кырга чыгара. Я ходил на поле первым, там все кричали. Дөнья чемпионатын үз күзләре белән күреп кайткан Ильназ белән Чаллыда Илшат Әюпов очрашты. Бүген хөкүмәт рәисе Алексей Песошин эшләп түләү юлы белән салынучы проблемалы йортларны карады. Аның белән бергә төзелеш урыннарына республика прокуроры Илдус Нафыйков һәм башка ведомство җитәкчеләре дә чыкты. Башта алар Әмирхан урамында төзелүче күп катлы йортны карый. Аны Свей компаниясе сафка бастыра. Төзелеш хәзер контрольгә алынган. Свейга караган башка проблемалы йортлар хакында да фикер алыштылар. Губкин урамында фонд төзи торган объект сакаллы төзелешкә әйләнгән. 102 фатирлы МЧС торак комплексының техник әзерлеге исә 94%. Җитәкчеләр Павлюхин урамындагы симфония комплексындагы эшләр белән дә танышты. Ата-аналар белән активрак эшләргә, төбәкләрдәге уку йортларында татар кафедраларын ачарга һәм татар теленең дәүләт статусында укытылуын таләп итәргә. Бүген татар теле укытучыларының 7-нче бөтен Россия курултайы шундый шигар һәм мөрәҗәгатьләр куеп тамамланды. Монда 700 делегат, барысы да фәкать туган телебездә генә аралашты. Телебезне төбәкләрдә ничек саклап калмакчылары турында Айза Шаймарданов. Bir Rusçası olsa biz Rusçası yaşamıştırız. Andrei Ильич'ler dersi anlaşılır için biz profesyonel tecrübesini çağırdık. Шул рәвештә Мәгариф министры Рафис Бурханов утырышны татарча гына алып барды. Мәскәүдән килгән Россия Мәгариф министрлыгы вәкиленә бар нәрсәне тәрҗемәче сөйләде. Россия Мәгариф министрлыгы вәкиле чын мәгънәсендә дипломат образын алган иде. Татар теле укытучыларына ул сезнең проблемаларны аңлыйбыз диде. Беспокойство, оно дошло в полной мере до всех федеральных властей. Шулай да очрашу дуслык турында күп сөйләшеп тормадылар. Проблемаларны ачыктан-ачык әйттеләр. Әйтик, Разил Вәлиев Дәүләт Думасында каралучы ана телләрен укытуга кагылышлы канун проектына тәкъдим ителгән төзәтмәләр генә җитәрлек түгел дип белдерде. Дәүләт советларын, аны конституцияларына гатып куелган, я шуңа күрә ниндидер бер ата-ана бу конституцияны бозып, ул дәүләтне сайлый икән, бу һич кенә дә бер закон кысаларына сыймый. Татар теле дәресләре киңәш шаукымы Татарстаннан тыш һәр төбәктә күзәтелә. Бу уңайдан министр һәр укытучыга мөрәҗәгать итте. Кыргызстан итми татар телен сайларга үзебез теләмәйбез. Кайбер мәктәпләрдә.
Мен bir tane öğretmenim. Bizning zakon o'zgarmadi. Saatlar kiymadi. Sizning qo'lda kelajakning ko'rinishi. Татар телен укыту белән килеп чыккан проблема инде югары уку йортлары ишегендә шакый. Башкортстанның Акбулла исемендәге университетыннан килгән Ишат Назыйпов шул хакта сөйләде. Абитуриентлар алу мәсьәләсендә сиздем. Чөнки безгә башка еллардагы караганда азрак абитуриентлар документлар бирделәр. Хәзер Татарстан белән Башкортстаннан кала башка бер вузда да татар теле укытучыларын әзерләмиләр. Бу уңайда делегатлар тәкъдим белән чыкты. И прошу вас внести в резолюцию просьбу возобновить подготовку педагогических кадров в Тобольском педагогическом институте по специальности татарский язык и литература. Алдан әзерләнгән резолюция ничек бар шулай кабул ителде. Монда әйтелгән төп фикер төбәкләргә ярдәм дәвам итәчәк. Татар телен яңача укытуны оештырырга кирәк. 3 сәгать барган очрашуны туган телне җырлап тәмамладылар. Резолюцияда төрле тәкъдимнәр яңгыраса да, алар исәпкә алынмады. Шул ук вакытта игътибарсыз да калмаячак диелде. Хәзер төп проблема ул ата-аналар белән эшләү. Төбәкләрдән килгән укытучыларга нәкъ шундый йөкләмә бирелде. Чөнки башкача ана телен, шулсаттан татар телендә укыту мөмкин түгел, закон нигезендә. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Россия премьеры Дмитрий Медведев төбәк башлыкларын җылы бәдрәфләр төзергә мәҗбүр итмәкче. Хөкүмәт рәисе чираттагы көтелмәгән тәкъдим ясаган. Аның фикеренчә, балалар йомышларын урамда башкарырга тиеш түгел. Баксаң, Россиядә 2000-нән артык шундый салкын бәдрәф бар икән. Татарстанда хәл ничек соң? Бәдрәфләрне исә Нияз Рахман карап чыкты. Вот это вот у нас находился старый туалет, куда раньше дети ходили. Янбулат башлангыч мәктәп укытучысы Ирина Синичкина бәдрәф берничә ел элек чыннан да урамда иде ди. Ул бүген дә мәктәп артында, монда күптән балалардан кергән юк икән. Электә нәфестә җәен да, кышын да урамга чыгарга туры килгән. До этого дети бегали на улицу, там неизвестно, что это туалет. Элек бит чыннан да бәдрәф урамда иде. Балаларның анда йөрүе безне укытучыларны да нык борчый иде. Анда чыккач ни буласын кем белә, куркыныч иде. Хәзер күңел тыныч. Бүген монда 12 бала укый, районда иң кечкенәсе бу. Балалар бакчасы белән бер бинада урнашкан. 2012 елда ремонттан соң заманча шартлар барлыкка килә. Янбулат мәктәбендә инде 6 ел дәвамында балалар уңайлы шартларда бәдрәфкә йөри. Мәсәлән, малайларныкы аерым, шулай кенәшәләр генә кызларныкы. Укытучыларныкы да бар. Монда шартлар барсы да заманча һәм инде бөтен таләпләргә туры килә торган. Розалия Кашапова 20 елдан артык монда укытучы булып эшләгән, искесен дә, яңасын да күрә ул. Бик зур нәрсә инде. Кыш көне әлбәттә күбрәк. Җылыда бик әйбәт, но инкиланы безнең элек мәктәп бик суыгы, салкын. Балалар хәтта даже кием белән утырадыр. А хәзер у нас җылылык әйбәт. Сейчас все аккуратно, туалет у них прям в школе. Элек чыннан да бу бик начар иде. Балалар кыш көнендә урамга йөри иде бит. Хәзер алар бик бәхетле, рәхәтләнеп мәктәпкә киләләр. Татарстан мәктәпләрендә бәдрәфләр инде күптән бина эчендә, ләкин Россия күләмендә бу тема шактый кискен тора. Шулай булмаса, хөкүмәт дәрәҗәсендә бик җитди җыелышта туалет хәлләрен сөйләшерләр иде микән. Федерация советы рәисе Валентина Матвиенко бала табылмаучыларның күплеге урам бәдрәфләренә бәйле. Тысяч школ, не имеющих теплых туалетов. Бездә 2000-нән артык мәктәптә җылы бәдрәф юк. Бу бит котышкыч хәл. Бу бала таба алмауга китерергә мөмкин. Бала чактан малайлар һәм кызлар шундый проблемага дучар була. Күрәсең, премьер моны яңалыкны беренче ишетә, шуңа да ул уңайсызлыкларны тиз арада уңайлатырга буйырды. Это задача региона. Бу регионнар бурычы. Монда бары тик мәсьәләне җитди куярга кирәк. Андый мәктәпләрнең номерлары күрсәтү тиешле. Төбәкләр мәктәпләрдә бәдрәфләрне үзләре төзетсен. Яңа уку елына кадәр вакыт бар әле бәдрәфе урамда булган мәктәпләргә төзергә дә искеләрен сүтеп атарга да. Мәскәүдән тикшерү килсә, җәза салды булырга мөмкин. Бәдрәф юк бар мәсьәлә түгел ул. Югарыстан районыннан Нияз Рахман, Марат Сәйдгараев, Яңа Гасыр каналы. Аларны монда парашюттан сикерергә, утлы коралдан атарга һәм машина йөртергә дә өйрәтәләр. Бүген Биектау районының Кыркачык авылы янында яшь парашютчылар лагере ачылды. Республиканың 5 районыннан килгән 80 бала 2-3 атна дигәндә тормышка кирәкле һөнәрләргә өйрәнеп тә кайтып китәчәк. Ни өчен диван белән китап урынына алар палатка һәм урман һавасын сайлый соң? Яшьләргә бүген Раилә Вәлиуллина да кушылды. Алар һәр эшне җырлап башлый. Ашханәгә дә, аннан дәресләргә дә егет-кызлар бер сафта йөри. Алар моңа әзерләнеп килгән. Лагерьләре гади түгел бит, шартлары хәрбиләрчә. Мин монда рукопашный бой дитләр. Но шуны өйрәнәс килә, бик кызыксынам аның буенча.
Хәрби хезмәттә күбрәк ир-атларны күрергә күнеккән булсак та, лагерьдәге балаларның 3тән бере кызлар. Егетләр белән бер рәттән машинасында йөртәләр, аталар да. Күбрәк монда спорт булгач, спортка шөгыльләнергә шулайрак килдем инде. Коралны кулда без дә тотып карый алдык. Тез атуның төп шарты коралны дөрес тоту һәм дөрес сулау диделәр. Эләкмәде. Әмма моңарчы ату буенча инде күп ярышларда җиңеп өлгергән кызлар һәм егетләр өчен мишен галәгү авыр эш түгел. Атудан тыш балалар радиоспорт дәресләре ала, морзе әлифбасын өйрәнә. Смена ахырында туры эфирга чыгачаклар. Бүген исә укытучылары ярдәме белән Болгария хәрбиләре белән аралаштылар. Әйен кызыгы балалар өчен парашюттан сикерергә әзерләнү. Парашюттан очарга кайвакыт хәтта оллар да куркан, әмма ләкин мондагы балалар шушы җайламалар ярдәмендә үз гәүдәләрен ышканда дөрес тотарга өйрәнәчәкләр. Тик быел сикерүнең үзенчәлеге бар икән, чемпионат балалар ялына төзәтмә кертә. Буларның була военизированный уен лазертаг. Иртәгә килә монда Дасафтан арчадан военный КАМАЗ. Алар аны йөртергә өйрәнәләр һәм Биктаудан килә җиңел машина. Әмма балалар кәефләрен төшерми өчен лагерьдә күңелсезләргә вакыт юк. Әнә бүген дә яңгыр куеп яуды. Төнгә палаткаларны гытасы бар. Ройля Валиуллина, Константин Бушуев, Яңа гасыр каналы. Чаллыда яшәүче 8 яшьлек Илназ Смирнов футбол буенча дөнья чемпионатында катнашты. Ул Бразилия җыелмасы капитанын уен кырына чыгара. Әлеге бәхет аңа яңгында күрсәткән батырлыгы өчен эләгә. Бүген Смирновлар гаиләсе Чаллының КАМАЗ футбол командасы белән дә очрашты. Гаиләнең яңа кичерешләре хакында алдагы материалда. Бүген КАМАЗ футбол клубында үзенчәлекле очрашу узды. Анда 8 яшьлек Чаллы герое Илназ Смирнов һәм аның гаиләсе дә чакырылды иде. Илназ, сәлам, исәнмесез? Яңгын вакытында югалып калмыйча, үз гомерен саклап калган Илназ хакында без сөйләгән идек инде. Батырлыгы өчен аңа футбол бәйгесендә катнашу мөмкинлеге бирелә. Бүген КАМАЗ клубы яңа сезон алдыннан очрашуга җыелды. Илназга команданың футболкасы һәм имзаланган туп бүләк итәләр. Бүләкләрне ул федерация рәисе шәһәр мэры Наил Мәхдиев кулыннан алды. Бу Казан арена. Илназ иң беренче булып Бразилия җыелмасы капитаны белән җитәкләшеп чыга. Әнисе улын горурланып трибунадан карап утыра, видеога төшерә. Андагы хис кичерешләрне әле дә сүз белән генә аңлатырлык түгел ди. Башта сөендем, анан җылыслар килде, сөенештән. Малай өчен горурландым инде. Илназ үзе геройларга хас булганча аз сүзле. Андагы вакыйгаларны кыска гына әйтеп сүрәтләде. Я выходил на поле первым, там все кричали громко и хлопали. Казанга ул әнисе белән генә барган. Кичкенә энесе белән әтисе аны телевизордан караганнар. Телевизордан карадым инде. Саат кичке 9-дан 9 тулганда карап башладым. Күрсәттеләр. Күрендеме? Күренде, до конца биткәнчә карадым аларны. Үскәч исендә калыр дип уйлыйм. Әле үзенең балаларына да сөйләр дип уйлыйм инде. Чынлап та гади бер малай өчен бу мәңге хәтердә калачак вакыйга. Хәзергә Илназ үзенә бүләк ителгән тупны инесе белән бергә тибеп уйный. Моннан соң КАМАЗның барлык уеннарына йөри башлыйбыз диләр. Димәк, киләчәктә әле футболчы булу мөмкинлеге дә бар. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа гасыр каналы. Санкт-Петербургта Россия җыелмасының баш тренеры Станислав Черчесовның яңа сурәте барлыкка килде. Граффити Пушкар бакчасындагы станциядә урын алган тренерның партнеры портреты беренче тапкыр бина диварында Россия командасы Мисыр уенчыларын җиңгәннән соң барлыкка килгән иде. Анда "Ты просто космос Стас" дип язылган иде, ләкин соңгы җиңелүдән соң граффитины кемдер боза һәм менә портрет кабат яңартылды. Туристларны Казан әбиләре таң калдыра. Бу көннәрдә олы яшьтәге бер ханымның Бауман урамында пианинода уйнавы интернетта лайк артыннан лайк җыя. Ул һәркем диярлек яттан белгән Катюша көен уйный. Бираздан янәшә җыелган халык кушылып җырлый да башлый. Әбинең матур чыгышы алкышлар белән тәмамлана. Чит илдән килгән кунакларның берсе исә Катюша көен хәтта яңадан уйнатуны үтенә. Бер көй барлык халыкны берләштерде.
Бу апаның кайчандыр Казанда музыка училищесында эшләүдә билгеле, без аны эзлибез. Әгәр дә сез аның турында мәгълүмат белсәгез, хәбәрчеләр сюжетта ясарга әзер. Мондый уен кораллары исә шәһәрнең төрле урыннарында дистәләп инде куелган. Уен коралларының хуҗасы исә Татарстанның башкару усталыгы үстерү фонды. Мондый проект 4 ел элек гамәлгә керде һәм хәзер халыкта бик зур популярлыкта казана. Сейчас взорвала соцсети. Социаль челтәрдәгеләрне шаккатырган бу видеода Искиткеч ханым күңелгә ятышлы итеп патриотик җырны башкарды. Янәшәдәгеләр моны уңай кабул итте икән, бу бик яхшы күренеш. Безнең идея димәк халыкка ошады. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр иде, уңышлар сезгә һәм әлбәттә Яңа Гасыр каналында калыгыз. Ни өчен Эльдорадо сатып алучылары һәр вакыт отышта кала? Чөнки икенче сатып алуга 30%ка кадәр бонус бирелә. Тар бош кирүү машинасы өчен махсус бәя һәм картага 8700 сум бонус яки өлешләп түләү мөмкинлеге. Сезне Эльдорадода көтәбез. Хөрмәтле кардәшләрем, Татарстандылар, 19 февраль Керәшен мәдәнияте республика фестивале сезне онытылмаслык хис кичерешләр җыярга чакыра. Сезне 14 июнь кичке сәгать 5-тә Мамадыш районының Жюри авылына, Тырлау аланына Питрауга көтәбез. Хватит мечтать. В автоцентре Марка пора покупать. Только до конца июля японский Datsun Ondo всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Уважаемые абитуриенты, Казанский государственный аграрный университет объявляет прием документов на очную и заочную формы обучения. Ждешь скидок? Спеши в автоцентр Марка Nissan на Чуйкова. Там Nissan Альмера от 545 тысяч рублей. Звони 4 пятерки, 3 единицы. Время жарких предложений в Азинавто. Только в июле автомобили «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей. Успейте совершить выгодную покупку на особых условиях. Азинавто, Минская 1, телефон 512 12 12. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен һава торыш белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң, һава торышы чыгарылышының иганичесе, җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик июль аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан болытлы һава, температура 23 градус. Яңгырлы атмосфера тәэсирендә республикабызда явым-төшемле һәм дымлы һава саклана. Температура төньяк чыгышта 23 градусны тәшкил итә. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевскида шулай ук урыны белән яңгыр көтелә. Җылылык 22 градус. Пәнҗешәмбе көнне температура бераз түбәнәйсә дә, җәйнең бу көннәре өчен һава торышы уңай саклана. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан болытлы һава, җилтен яктан талгын. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә температура бераз төшә, урыны белән магнит дулкыны көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Норлат, Аксубайда аязучан болытлы һава, температура 22 градуска кадәр. Табигатьтә кояшлы һәм яңгырлы көннәр дә шактый. Ел фасылларының кайсы гына мизгеле хөкем сөрсә дә, көнебезне игелекле гамәлләр белән матурлык. Шулай ук сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Росбанк ССТ Женераль берлеге дөнья күләм дәрәҗәдәге Россия банкы. Премиальный пакеты ул акчаларны кулай шартларда урнаштырып, уңайлы һәм югары хезмәт күрсәтүне тәэмин итә. Башкалабыз Казанда температура 25 градуска кадәр, төньяктан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 68%. Көннең икенче яртысында магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.